Лапта кызык халык ул. Бик кызык халык. Ана шул бүтүн булган республикалар, мен элек та ойлай тургайным. Бул ысынлап та бит инде башкорттар төзүп бирген ана шуларды. Заки Валидинин кадырын әлеги күндө биз үзүбүз да билип итмейбиз. Ысынлап та мына беригиз да үсикмәгез егиттер. Мына Ишимбай районуна бараң, Көзән авылы. Ана шул Көзән авылынан ошо бүтүн дөнья туурасында уйланырлык, бүтүн башкорттар өчүн немелер тәкъдим итерлек кишинин сыгуун әле мана онда барып инип, ана шул авылга күз алдына килтерип та булмай, егиттер. Алхамдулилля, ул бик һәйбәт авыл. Әйтмәйм насар дип. Ләкин әлеги көндә хатта уның хәле, ана шул эшләп торган мәсҗид бар инде, күп безнең авыллардагы хымак диме. Заманда бит шундый, тимәк, шундый фикер йөрүтүче, фарсы, гарәпчә һөйләшкән кешеләр, төркиләр турасында уйланган, төркиләрнең ошо дөньяла булган роле, башкорттар тарихы, шундый китаптарды ул заманда уйлап карагыз, шундый кешеләр сыккан. Шуннан Заки Валидига карата без мына башкорттар нимә эшләнек? Шул да яманлык теге. Мин язгайным ул хатта видеола. Яманлыкты, күңелде кыра бит инде. Мына Европа халыктарыныңмы, урысларныңмы, гомумән кайһы бер зур халыктарның берәй шәхесе сыкса, әз генә мана бер китап язган, бернисә фикер әйткән, бер теория тәкъдим иткән. Шундый кешеләр булһа, улар теге университет асып ебәрә уның исеменнән, уның исемендә була фонд, уның исемендә стипендия, теге зур, бөек зданиялар төзелә бит инде. Әйтәйек, шул ук мына Дейл Карнеги. Кем ул Дейл Карнеги? Субханалла. Бер психолог бернисә китап язган да азак үз-үзен үтереп куйган бит инде. Шул кеше исемендә фондтар бар, субханалла. Безнең Заки Валиди, субханалла, ана шул авылдан сыккан егет, шул хәтлем китаптар язган, нисәмә теге диссертациялар яклаган, сит илдәрдә, университетларда укытып йөргән кеше. Ошо Россиядә яшәп яткан, әлеге вакытта хатта географияны ла белмәгән халыктар өчен бит, бөтәһе өчен дә республика моделен тәкъдим итеп биргән кеше. Әлеге вакытта уның туралы нимә бар? Башкортстан бәлки теге горурланалар, без реабилитацияланык уны. Реабилитация. Һәм музей төзеп куйдык. Авыл музее. Авыл музее ике бүлмәнән торган. Түгел онда университет Өфөлә. Түгел Санкт-Петербургта шул нимә зур бер университет, шунда башкорт теле укытылып йөрүен, шунда теге музейла булһын, китаптары ла тупланган булһын, уларды теге тәрҗемә итеп айрым командалар утырһын. Юк, улай түгел, бер авыл музее. Мана без уның өчен нимә эшләнек? Безнең яшь буын күбе, Аңа мәсәлән, берәйһе бүген әйтһен, һезнең теге Заки Валиди ул басмач бит ул, Күбеһе бәлки уның өчен рәнйер ине, һин нигә безнең шәхес турында шулай насар һөйләшәң дип. Ләкин улар рәнйерлек уның турында бернәрсә белмәй дә хатта. Ана шул Көзән эргәһендә яшәп яткан күп халык белмәй, егеттәр, һәм белергә лә теләмәй. Үзебезнең кадерле беләйек.